أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде гыйбадәтел исламияне укуны дәвам итәбез. Сәҗдә сәһү мәсьәләсе. Ягъни сәҗдә сәһү дигән сүз намазда ялгышкан вакытта кылына торган, ягъни шушы ялгышлыкны төзәтер өчен, ялгышлыкны бер гафу үтенгән кебек, ялгышлыкны бер өстебездән төшергән кебек эшләнелә торган бер гамәл. Ул да булса сәҗдә сәһү дип атала, ягъни ялгышлыкларын төзәтү. Әгәр намазның бер фарызы кешенең үз ихтияры белән яки онытылып үтәлмәсә, намаз дөрес булмый, дөрес булмый. Мәсәлән, намазның фарызлары бар. Без аны белдек инде, мәсәлән, ул да булса беренчесе теге фарызларның караганда тышкы фарызлары бар, эчке фарызлары дибез. Ягъни рөкеннәре бар, шартлары бар намазның. Шартлар үтәлмәсә, гомумән намаз юк. Фарызлары, эчке фарызлары үтәлмәсә, ул да булса намаз намаздан үтми, шулай ук намазны яңадан укырга кирәк була. Ул кешегә намазны яңадан уку фарыз була. Әмма инде берәү үз ихтияры белән намазның бер ваҗибын калдырса, намазы бозылмый, ләкин гөнаһлы була. Ваҗиб, намазның ваҗиблары булды, намазның фарызларын өйрәндек, карадык, укыдык. Мәсәлән, инде ваҗибларын үз ихтияры белән калдырды исә, ул вакытта гөнаһлы була. Әгәр дә инде берәү намазның бер ваҗибын яки онытып, яки ялгышып калдырса, ул вакытта сәҗдә сәһү кылу ваҗиб була, тиешле була. Мәсәлән, ничек эшләнелә дигәндә, ул түбәндәгечә башкарыла. Әгәр ул ялгыз укучы булса, ахыргы кәгъдәсендә тәшәһһүдне укыганнан соң, ягъни әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү әннә Мухаммадан габдуһу ва расулуһу ди дә, салаватка кергәнче ул сәлам бирә. Уң якка яки инде ике якка да бирә. Ике тапкыр сәҗдә кыла шуннан соң һәм инде һәр сәҗдәдә өчәр мәртәбә иң кимендә Сүбхәнә Раббил Әгълә дип әйтә. Аннан соң яңадан ике сәҗдәдән соң утырып Әттәхияту лилләһи вәссалавату вәттәйибәт дип ахырыннан догасы белән укып бетереп, шулай ук инде ике якка сәлам белән бетерә. Ягъни бу берәр нәрсә онытылып калды исә төзәтте дигән булды. Төзәтте дигән сүз булды. Шуның белән төзәлде. Әгәр дә ул кеше имам булса, мәсәлән, имам буларак ялгышты, шул бер ваҗибе төшеп калды. Бу очракта нәрсә булды? Ул әттәхиятнең яртысын дип әйтик инде, әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү әннә Мухаммадан габдуһу ва расулуһ дигәнчә кадәр укыды да, уң якка әссәламу алейкум ва рахматуллаһ диде дә, ике тапкыр сәҗдә кылып, яңадан Икенче сәҗдәсеннән соң Әттәхиятү лилләһи дип ахырын, башыннан ахырына кадәр укып чыгып шулай сәлам белән тәмамлый. Бу да сәҗдә кылу булды имам белән бергә. Имам үзенең ялгышы өчен сәҗдә сәһү кылса, анарга ияреп уючыларга да, ягъни бөтенесе, бөтен артта төзелгән мәсбуклар да сәҗдә Сәһү кылу ваҗиб була. Мәсәлән, кемдер мәсбук соңга калды, мәсәлән, соңга калып килеп кушылган иде, ул да имам белән бергә сәҗдә сәһү кыла. Ягъни баштан ук ияреп укыган кешеләр дә, аннан соң берәр рәкәгатькә өлгермичә килеп кушылган кешеләр дә имам сәҗдә сәһү кылды исә, алар да бөтенесе сәҗдә сәһү кыла. Әгәр дә инде өюче, мәсәлән, имам укый, имам ялгышмады, арттагы басып торучыларның берәрсе аны итте, ялгышты. Бу очракка анарга сәҗдә кылу кирәкме дигәндә, сәҗдә кылмый. Имам белән укыган вакытта үзе ялгышса да сәҗдә кылырга кирәк булмый. Әгәр инде имам укыса, ялгышса, бөтенесе сәҗдә кыла. Әгәр дә берәрсе имамнан башка берәрсе кеше, берәр кеше ялгышты исә сәҗдә кылмый, шуны белергә кирәк. Әгәр дә инде хәтта намаз беткәннән соң да сәҗдә кылмый. Мәсәлән, нәрсәдер ялгышып тегеләй болай дип. Әгәр намазда ялгышып, менә хәзер санап китерә торган 17 төрле гамәлдә ялгышса, сәҗдә сәһү кирәк була. Беренчесе, намазның әүвәлге ике рәкәгатенең берсендә Фатиха сүрәсе урынына башка бер аять укыса. Ягъни Фатиха, Әлхәм сүрәсен уку бездә ваҗиб булып тора. Инде әүвәлге ике рәкәгатенең шушы Фатиха сүрәсе укылмыйча калса, аның урынына башка бер аят кенә укып китсә, сәҗдә сәһү кирәк була. Әүвәлге ике рәкәгатенең берсендә Фатихадан соң сүрә укымаса кушып. Мәсәлән, дүрт рәкәгатьле, өч рәкәгатьле намазларның баштагы ике рәкәгатендә Әлхәмнән соң берәр сүрә кушмаса, онытылып калса, шулай ук сәҗдә сәһү кылырга кирәк була. Өч һәм дүрт рәкәгатьле намазда әүвәлге кагъдәдә утырмаса, мәсәлән, өч яки дүрт рәкәгатьле намаз укыган вакытта ике рәкәгатьне укыды да өченче рәкәгатькә торып басты. Әттәхиятне, урта әттәхиятне укымады. Бу очракта сәҗдә сәһү кирәк була, шулай ук. Шулай ук бер кагъдәдә тәшәһһүд укымаса, мәсәлән, ул утырды, ләкин уйланып китеп, әттәхиятне, тәшәһһүдне укымады. Тагын торып басты. Әгәр дә шулай ук беренче ике рәкәгатьне укыды да, әттәхияткә, беренче әттәхияткә утырабыз, дүрт рәкәгатьле яки өч рәкәгатьле дә намазларда. Һәм шул вакытта әттәхиятне укыды да һәм салаватны да кушып китте. Салаватны да кушып китсә, ул вакытта сәҗдә сәһү кирәк була. Ни өчен? Чөнки вакытка кереште. Өченче рәкәгатьнең вакытына кереште. Өченче рәкәгать, ягъни башка бер гамәл үтәлергә тиешле иде, ул аның урынына салават укый башлады, рәкәгать урынына. Шуңа күрә ул. Алтынчысы, әүвәлге кагъдәдә ялгышып сәлам бирсә. Мәсәлән, онытылып китте, өч рәкәгатьле яки дүрт рәкәгатьле намаз иде, ул вакытта инде тотты да нишләде? Сәлам биреп куйды. Кычкырып укыла торган рәкәгатьтә имам кыйраатны эчтән укыса. Ягъни ахшам, иртәнге намаз, ахшам намазлары, ястү намазлары кебек намазларда эчтән генә укып китте. Бу очракта инде сәҗдә сәһү кылырга тиешле була. Шулай ук инде эчтән укыла торган өйлә, икенде кебек намазларда имам кыйраатны кычкырып укыса, ул вакытта сәҗдә сәһү тиешле була. Шулай ук инде витр намазында кунут догасын укымыйча калдырса, витр намазында кунут догасын укымыйча калдырса, сәҗдә сәһү кирәкле була. Тагын унынчысы кыйраәт укудан алданрак рукукка китсә. Мәсәлән, торып басты да Субханакәне укыды һәм инде рукукка да китеп барды. Э, сәнә догасын укыды да рукукка да китеп барды. Онтылып. Кешенең башында төрле уйлар булуы мөмкин. Ул вакытта шулай ук сәҗдә сәһү кирәк була. Тәкбир әйтеп намазга керешкәннән соң янә бер тәкбир әйтсә. Мәсәлән, Аллаһу әкбәр дип әйтте дә, нәрсәдер уйланып китеп тагын Аллаһу әкбәр дип, тагын кулларын күтәреп, тагын бер тәкбир әйтте. Ике икене ясады. Бу очракта да сәҗдә сәһү кирәкле була. Чөнки берне генә әйтәбез без. Шулай ук Фатиха сүрәсен ике мәртәбә укыса, Әлхәмне ике тапкыр укыды. Башта укыды да, аннан соң тагын берне укып куйды. Бу очракта да Сәҗдә сәһү кирәк була. Унөченче рукукны ике мәртәбә кылса, сәҗдәне өч мәртәбә кылса, ахыргы кәгъдәдә тәшәһүдтән соң кыямга торса, ахыргы кәгъдәдә утырмыйча гына кыямга торса. Ягъни, инде намаз бетте дип, әттәхиятны укыды, тагын өченче рәкәгатькә торып басты. Ул вакытта сәҗдә сәхү кирәкле була. Яки инде ахыргы кәгъдәдә утырмыйча гына кыямга торып басса, ул вакытта да сәҗдә сәхү кирәк була. Шулай ук инде 17-нчесе ничәнче рәкәгатьтә икәнен уйлап торып, аят яки тәшәһһүд кебек бер зикерне тиешсез урында укып, намазның бер гамәлен кичектерсә. Мәсәлән, ничәнче рәкәгать укыдым икән дип, Уйланып, әт-тәхиятны укыды яки бер аят укып куйды һәм тиешсез, тиеш булмаган урында укыды исә, ул вакытта да кичектерсә, намазның бер гамәлен сузды, кичектерде. Мәсәлән, әйттек бит әнә, дүрт рәкәгатьле намазда, өч рәкәгатьле намазда әт-тәхиятны укыды да, әт-тәхияттән соң Аллаһумма салли галя Мухаммад ва аля али Мухаммад дип салаватка керешеп китте исә, бу Өченче рәкәгатьне укырга тиешле өченче рәкәгать аерым бер гамәл. Ул вакытта өченче рәкәгатьне укыр урынына бу башка төрле гамәлне, салаватны укыды, мәсәлән. Ул очракта сәҗдә сәһү кылырга тиеш була. Шуның кебек, уйланып калды исә, бу нәрсә, нәрсә, ничәнче рәкәгатьтә икәнмен дип, Ялгыш укып китте, мәсәлән, анда да. Фарыз намазының сүрә кушылмый торган ахыргы рәкәгатьләрендә Фатиха сүрәсеннән соң бер сүрә кушу, намазда сөннәт яисә мөстәхәб булган гамәлләрнең берсен үтәми калдыру сәбәпле сәҗдә сәһү кылу ваҗиб булмый. Мәсәлән, өченче рәкәгатьтә, дүртенче рәкәгатьтә фарызларда Фатихадан соң сүрә кушып куйды. Бу очракта кайберләре сәҗдә сәһү кылалар. Юк, сәҗдә сәһү ваҗиб булмый безгә. Тиешле түгел. Яки инде әнә сөннәт яки мөстәхәб булган гамәлләрнең берсен калдыр дисә. Ялгышып сәҗдә сәһү ваҗиб булырлык ике-өч төрле гамәл эшләнсә дә, бер намазда ялгышты. Өч-дүрт тап, өч-дүрт, ике-өч җирдә ялгышты. Сәҗдә сәһү бер тапкыр гына кылына. Намазда ялгышкан кеше онытылып ахырдан сәҗдәи сәһү кылмаса, намазына кимчелек килми, аның өчен намаздан соң һичбер гамәл кылырга кирәкмәс, ди. Ягъни бу безнең Хәнәфи мәзхәбенә таянып, шушы Гыйбадәт Исламиядә Әхмәд Һади Максуди шушыны туплаган бу Гыйлем хәл дип аталган шушы кыска гына бер китап, ягъни Аллаһы Тәгаләнең гыйбадәт өлешендә булган фикъһи мәсьәләләрне туплап безгә өйрәткән гамәлләр. Кайбер кешеләр Коръәндә саташып китсә дә, бигрәк тә кайбер имамнарны да күрергә туры килә, укыган вакытта тукталып калды, онытты һәм кире кайтып шушы бер аятьне ялгыш укып, кире кайтып, ул аятьне дөресрәк иттереп укыды да, шуның өчен сәҗдә сәһү кылды. Юк, бу тиешле гамәл түгел, ягъни сәҗдә сәһү сорый торган гамәл түгел бу. Санап киттек, ваҗиблар. Намазның ваҗибларын шуңа күрә 17 төрле ваҗибы бар, 15 төрле ваҗибы. Шуны без яхшы иттереп белергә тиеш. Намазның ваҗиб төшенчәләренә хилафлык килде исә, бер зарар килде исә, ул вакытта сәҗдә сәһү. Намазның фарызына хилафлык зарар килде исә, намаз дөрес булмый. Намазның шарты үтәлмәде исә, намаз намаз түгел. Шартларын беләбез, вакыт керү, кыйблага карау, шуның кебек ният, менә шушындый гаурәт капланган булу, пакь булу, тәһарәтле булу, болары шартлары. Инде әнә фарызлары да бар. Кыям кебек, кыраәт кебек шушындый нәрсәләр дә фарызлары. Аларын да без әлбәттә үтәмичә калдык исә, анда инде намаз намаздан булмый. Ваҗибларны шуңа күрә яхшы иттереп өйрәнергә кирәк. Ваҗибларны өйрәнгәннән соң сәҗдә сәһү кылырга тиешле була. Сәҗдә сәһү кылынмасак нәрсә булабыз? Әлбәттә, бер нәрсә дә булмас ди. Ләкин баштагы сөйли сүзе бозылды, ваҗиб бозылды исә белә торып ваҗибны үтәмәде исә, ул вакытта гөнаһлы булды. Ялгышып Төшереп калды, онытылып төшереп калды исә, сәҗдә сәһү кирәк, ялгышып һәм онытылып төшереп калдырганнан соң да сәҗдә сәһүне кылмады исә, ул вакытта, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә Гафур Рахим, бер нәрсә дә булмый, иншаллаһы Тәгалә. Я Раббым, һәрберебезнең дә намазларыбызны хәерле бер намазлардан, кабул ителә торган, Син риза булган намазлардан булуларын насыйп әйлә. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу.